سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد أما بعد. Hürmetli din kardeşlerim, Allah'ın rahmeti bilen Ramazan ayları ötüp gitti. Şiyindik şu Ramazan aylarında andan sayında көңілі біз түшті. Енді қазір мұндай ғибадаттар қылып болмас деп, яңадан Алланың рахметі білен келіп жеттік ғибадат сезонына. Шушы сезонда Алла берсе, Зул-Хиджа айы башлана келесі атнада 28 май күні Зул-Хиджа айы башлана. Хам шушы айның бірінші 10 күн нық фазилетлі, шул қадар фазилетлі ки, ғалимләребез әйттілер, қайбір сәләфләр Рамазан айының соңғы 10-на қарағанда Зул-Хиджаның бірінші 10 күніні күбірәк ғибадатта өткерәләр. Не үшін? Чөнки аслында Алла Субхану ва Тааля шушы көннәр белән ант итте. Фаджр сурасында Аузу биллахи минеш шайтанир раджим, Аллаһ Тааля әйтә: "Вал фаджр ва лаялин ашр". Бу ант итү нәрсә димәк? Без аны күп өйрәндек. Әгәр дә Аллаһ Тааля бер әйбер белән ант итә икән, димәк, бу бик зур әйбер. Һәм Аллаһ Тааля башта таң ату белән ант итә. Вал фаджр ди. Инде тафсир галимнәребез әйттеләр, монда Құрбан бәйрәменең иртәнге вакыты, Құрбан бәйрәменең көненең таң ату белән Аллаһ Тааля ант итә. Ягъни шул кадәр зур әйбер ки, Аллаһ Тааля аның белән ант итә. Ва лаялин ашр, һәм шуның алдында булган 10 төн белән ант итә. Шуның алдында булган 10 төн белән ант итә. Димәк, Аллаһ Тааля әгәр дә bir әйбер белән ант итте икән, димәк, бу бик зур әйбер. Шуннан да без аны хадисләрдән күрәбез. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән сахабаларына, шушы 10 көндә эшләнгән эшләрдән Аллаһ Тааля каршында сөйкемлерәк, яратканрак эш юктыр дип әйтте. Сорадылар, хәтта джихадмы? Джихад та Hatta cihad fi sabilillah dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hatta cihad diye. İlla məgər diye. Əgər də kişi özünün bütün malı bilən cihadqa çıxsa, cihad o Allah yolunda tırışı, bütün malı bilən cihadqa çıxsa, həm ondan bir nəsə də qayıtmasa, yəni özü də qayıtmasa, malı da qayıtmasa, illa məgər şulğuna. Hadis jingil cemaat anlarga kerak xəzər. Нәрсә дигән? Мәсәлән, хадисны укыйбыз, аңлыйбыз, әйме? Шушы көннәрдә гамәлләр Аллаһ Тааля каршында иң сөйкемле диде, әйме? Иң яраткан гамәлләр. Мәсәлән, без сезнең белән 2 рәкәт намаз укыдык. Духа, өстәмә намаз укыдык. Мәсәлән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, шушы 2 рәкәт намаз синең Аллаһ Тааля каршында башка эшләр караганда үстенрәк, хәтта джихадка караганда да күбрәк ярата шушы көннәрдә кылынган эшләрне. Һәм беләбез, менә бу көннәрдә Аллаһның рәхмәте белән Аллаһ Тааля урнаштырды, шушы көннәрдә урнаштырды, bütün гыйбадәтләрне шушы көннәрдә урнаштырды. Намаз уку шушы 10 көнендә бар. Ураза тоту бар. Закат түләү ирекле, түлисең, әйме? Хаж кылу. Хаж кылу бары тик шушы Зул-Хиджаның, Зул-Хиджа дигән сүз инде үзе ул хаж иясе, әйме? Зул-Хиджаның 10 көнендә генә алдагы 10-нчы, 9-нчы, 10-нчы, 11-нчы, 12-нчы Зул-Хиджа көннәрендә генә хаж кылып була. Башка көндә әгәр дә киләбез без Мәккәгә хаж кылам дип әйтсәк, була, ләкин кеше хаж, гумра. Ләкин зур хаж булмый. Зур хажның көннәре бар. Кайсы?
Зулхиджаның шушы билгеле 10 көне. Һәм аларны Аллаһ Тәгалә инде Зулхиджаның менә шушы беренче көннәрдә яшерде. Беләбез, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, кем ди хаҗга барып, әгәр дә аның хаҗы кабул булса, яңадан кайтачак, анадан туган гынахсыз сабый шикелле гынахсыз. Ягъни гынахлары калмый, анадан чыккан сабый шикелле була. Гынахлары юк. Хаҗ әгәр дә кабул булды икән кешенең, күз алдына китерегез нинди зур саваплар. Шушы хаҗга, әлхәмдүлилләһ, безнең кардәшләребез Алабуадан бер группа китә. Аллаһның рәхмәте белән, иншалла, инде кайберләре китеп бардылар. Инде сез аларны тотып калып, дуаларын сорап калыгыз, чөнки инде алар хаҗда булган вакытта аларның дуалары кабул була. Бигрәк тә Арафат көнендә, Арафатта булган кешеләр белән Аллаһ субхана ва тааля фәрештәләр янында мактана. Карагыз, минем кулларым килделәр минем янына. Фәрештәләр янында мактанып тора. Һәм аларның бүтән гынахларын гафу итә, һәм аларның дуаларын кабул итә. Алар безнең делегация, ягъни бездән, моннан Татарстаннан киттеләр, Алабуадан киттеләр. Безнең группа белән 13 кеше китте. Шушы 13 кеше киттеләр, алар безнең өчен сорыйлар анда. Аллаһ та каршына делегация килде. Сорыйлар: "Я Раб, минем гынахларымны гафу ит. Я Раб, минем туганнарымны гафу ит. Я Раб, минем белән бергә мәчеткә җиргән кардәшләремнең гынахларын гафу ит." Делегация буларак баралар. Шуның өчен инде сез аларны затып, аларның дуаларын алырга тырышыгыз, күчтәнәчләр җибәрегез, күңелләрен күрегез, сезне дә искә төшерсеннәр шушы Арафат көннәрендә, Арафат җирлегендә, дуаларында сезне исем искә төшерсеннәр. Шушындый көннәр җәмәгать, 10 көн. Димәк, хаҗ бу көннәрдә, безгә нәрсә? Без сезнең белән бит монда, әйме? Без монда нәрсә эшлибез? Шушы 10 көн изге кешеләр, сахабалар шушы 10 көндә гыйбадәтне арттырган шикелле, без дә сезнең белән гыйбадәтне арттырырга тиешбез. Ничек? Беренчедән, иң җиңеле. Ғарафат көнендә Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Хайру дуа яумил Арафа." Иң яхшы дуа Ғарафат көнендә кылынган дуа. Ғарафат җирлегендә түгел, Ғарафат көнендә. Нәрсә димәк? Без сезнең белән Ғарафат көнендә дуа кылсак, бу иң яхшы дуалардан була безнең. Ягъни дуаны арттырырга кирәк бу көннәрдә. Аннан соң икенчедән ураза тоту, әлбәттә. Сез беләсез бөтенегез, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям безгә Арафат көнендә ураза тотарга киңәш иткән һәм үзе әйткән: "Мин өмет итәм, шушы ураза минем үткән һәм быелгы гынахларны гафу итүенә сәбәп булыр." Бер көн ураза тотасың Арафат көнендә, иншалла 2 ел кылган гынахлар гафу ителер. Зур Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте. Ләкин гомумән Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям шушы 10 көнендә гафу итегез, шушы Зулхиджаның беренче көннәрендә бөтенесен ураза тотадыр. Хафса анабыз радиллаһу анха әйтә, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Зулхиджаның беренче 9 көнен ураза тота иде. Ни өчен 9? Чөнки 10-нчы ул Курбан бәйрәме, Курбан бәйрәмендә ураза тотарга ярамый. Димәк, ул 9 көн ураза тотадыр Зулхиджада, һәм 10-нчы Гашура көнендә тотадыр, һәм ай сайын һәр айда 3 көн ураза тотадыр. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның гадәте булган. Димәк, нәрсә? Без шушы Зулхиджа башланган көннәрендә 28 майдан киләсе атна, среда көне була бу. Киләсе атна без инде җомга көне генә күрешәбез сезнең белән, иншалла. Инде среда көне уразага кирсәк була. 28-е киттек, Ғарафат көненә кадәр ураза тотабыз, иншалла. Һәм инде Ғарафат көнендә нокта куеп, иншалла 2 ел гынахларны гафу итү савабына ирешергә омтылабыз, иншалла.
Шушы Арафат көнендә дә ураза тотырбыз, иншалла. Аннан соң Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям безгә шушы көннәрдә киңәш иткән, хадисендә әйткән Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям: "Ма мин аямин амалу салихун фихи ахаббу илаллахи мин хадихил аям." Юк ди андый көн, кайсысы Аллаһ Тәгалә каршында савап буларак күбрәк һәм Аллаһ Тәгалә каршында сөйкемлерәк көннәр юк ди. Шушы көннәрдән башка фааксиру фихинна мин тахлили ва такбири ва тахмиди. Һәм сез шушы көннәрдә арттырыгыз тахлилне, такбирне, тахмидне. Тахлил нәрсә ул? Тахлил ла илаха иллаллах. Такбир нәрсә ул? Аллаһу акбар. Тахмид нәрсә ул? Альхамдулилlah. Шушы сүзләрне арттырыгыз ди, күп иттереп әйтегез. Ягъни 100 мәртәбә, 1000 мәртәбә димәгән, әйме? Күп иттереп әйтегез. Күпме булдырасыз, шул кадәр шушы тахлил, такбир, тахмидләрне арттырып куюгыз ди. Иншалла Аллаһның рәхмәтенә ирешәсез. Булар җәмәгать ике төрле була. Бар безнең ваҗиб, әйме? Без аны намазлардан соң ташрик көннәрендә такбир әйтә башлыйбыз, әйме? Арафат көненең иртәнге намазыннан соң әйтә башлыйбыз. Аллаһу акбар, ла илаха иллаллах, Аллаһу акбар, ва лиллахил хамд. Намаздан соң әйтәбез. Һәрбер намаздан соң әйтәбез. Ташрикның 3-нче көненең икенде намазына кадәр. Бар нәфил. Ягъни менә бу хадистә Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям безгә киңәш әйткән, безгә әйтеп калдырган сүзләр ул нәфил. Ягъни без сезнең белән тордык, Аллаһу акбар, утырдык, альхамдулилlah, ишектән чыктык, ла илаха иллаллах. Машина утырдык, Аллаһу акбар. Ягъни күп иттереп әйтегез шушы көннәрдә. Гомумән хадистә, беренче хадистә бит Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтмәгән нинди гамәлләр, әйме? Ул закат та булырга мөмкин, ул үзеңнең туганнарың белән аралашуда булырга мөмкин, ул факирләрне дә карау булырга мөмкин, садака, башка нинди булса да, бөтенесе керә шунда, ләкин менә монда зикрләр турында аерым әйткән Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям. Зикрләрне арттырыгыз ди шушы көннәрдә. Шуның өчен хәтта әйтелә, Гумар радиллаһу анһу үзендә утырган вакытта шул кадәр тавыш белән әйтә иде. Тахлил, такбирләрне, тахмидләрне кешеләр шул аның янында булган өйләрендә, аның булган кайда кемнәр аның тавышын ишетеп, бөтенесе кабатлый башлыйлар иде. Ягъни без бер-берсе белән әгәр дә күрешсәк, Аллаһу акбар дисәк, һәм Усман абый миңа каршы да Аллаһу акбар, ла илаха дип әйтсәк, без бик дөрес эшлибез. Сөннәткә туры киләбез. Изге эш эшлибез, арттырып куябыз, әйме? Үзебезнең динебезне таратып торабыз, әйме? Үзебезнең динебезне ныгытып торабыз. Шуның өчен бу гамәлне җәмәгать арттырырга кирәк. Бер-беребезгә менә шушы көннәрдә зикрләрне искә төшертергә, зикр итеп. Менә сирәк күренә ул, әйме? Сирәк. Без хәтта менә бер-беребез белән күрешкәндә хәлләр ничек? Альхамдулилlah, битте, әйме? Әгәр дә күрешкән вакытта ла илаха иллаллах дип әйтсәң, теге кардәшем дә, Зулхиҗаның 10 көне бит, ла илаха иллаллах, Аллаһу акбар, альхамдулилlah дип бер-беребезне үгетләп, бер-беребезне өндәп торсак, иншалла без шушы 10 көненең савапларына ирешергә мөмкинбез, чөнки бу зикрләр хадистә аерым Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям буларны әйтеп калдырган. Һәм тагын без нәрсә эшли алабыз, һәм иншалла эшләячәкбез, корбан чала алабыз шушы көннәрдә. Диния нәзарәте быел нисапны шутлап алды. Әгәр дә кешенең 53 мең акча ирекле тора икән, 53 мең акча ирекле, ягъни ул аларга мохтаҗ түгел, бу квартплата түгел, аңа ашарына җитә, 53 мең әгәр дә аның ята икән, нисап аңа корбан чалу ваҗиб.
Vacib нәрсә демек? Тиешле. Яғни шалса савап була, шалмаса гынах була. Һәм монда бик мөһим бер сүз бар. Менә кичә генә кардәшләр белән сөйләшеп утырдык. Бу мәсьәләне халык белми. Сез аны бәлки беләсез, менә монда утыра торган кардәшләрем. Сез аны җиткерергә тиешсез халыкка. Әгәр дә кешегә ваҗиб икән, мәсәлән, әйтик, Ринат абый, әйме? Бер Ринат абый бар. Акчасы бар. Корбан чалырга тиешле, ваҗиб. Ул әйтә, мин быел хатын өчен чалам. Ә синең хатынның акчасы бармы? Юк, ул минем нидә тора, әйме? Мин аны карап торам. Иждивение. Син хатыныңа бит ваҗиб түгел, сиңа ваҗиб. Шулаймы? Кыямәт көнендә Ринат абый килеп Аллаһ Тәгалә Ринат абыйдан сорашак. Синең акча бар идеме? Бар иде. Нисап бар идеме? Бар иде. Күпме? 100 мең мәсәлән. Корбан чалдыңмы? Юк. Нигә чалмадың, хатын өчен чал? Аңа тиешлеме идеме? Юк. Аңа тиеш түгел иде. Акча юк бит аның. Хатын мәсәлән, или бала өчен чалалар. Шуннан да менә кичә генә бер кадаш килде дә, ул хатыны өчен чала и кыз баласы өчен чала. Мин әйтәм, үзең өчен юк, үзем өчен кирәк. Ничек инде кирәк түгел. Син акча булгач, монда 2 корбан чаласың. Үзең өчен чал башта, аннан соң гына акчаң артык калса, пожалуйста, анда хоть 7 буын бабай өчен чал. Ал ирекле, әйме? Ләкин ваҗиб булган әйбер, син тиешле булган әйбер чалырга кирәк. Корбан чалган вакытта корбанлыкның каннары җиргә төшкәнчә кадәр корбан чалучының гынахлары гафу ителә. Шушындый зур саваптан biz üzülmeybiz иншалла, әйме? Үзебезнең туганнарыбызны, якыннарыбызны да үзмик, аларга җиткерик моны. Җәмәгать, шуннан әйтәм, сезгә мөрәҗәгать бу. Сезгә мөрәҗәгать. Мин бу мәсьәләне күтәргәнем былтыр да, бу минбәрдән сөйләдем, 3нче елда сөйләдем. Халык белми моны. Халык бит төрле бар, әйме? Алар мәчеткә дә килмәйләр. Бер тапкыр мәчеткә киләләр, менә шул Корбан чалырга мен иткән. Аларга бөтенесенә ничек мин җиткереп бетерим? Мин анда башка хәзрәт, әйме? Сезнең туганнарыгыз, аларга аңлатырга кирәк. Нисап 53 мең, нисап бар икән кешенең, димәк, аңа корбан чалырга ваҗиб, тиешле, обязан. Калдырга ярамый, калдырса гынах була. Бар икән акчасы. Шулаймы? Шуңа җәмәгать, сездән дә, сезгә дә тапшырам шушы вазифаны. Сез дә моны кешеләргә ирештерегез. Аллаһ Раббыбыз барыбызга шушы тан бер тапкыр әйтәбез, әйме? Шушы елның иң хәерле 10 көне, елның шушы иң хәерле 10 көнен җиренә җиткереп үткәргән насыйп итсен, савапларын алып бетерергә, уяу булырга, әйме? Җыкламаска, телефонда утырмаска, туганнар белән сөйләшмәскә, артык, әйме? Ансы да кирәк. Теге җин кирәк булмаган эшләр белән мәшгуль булганчы, шушы ла илаһа иллаллаһ бер тапкыр әйттең, савабы күбрәк була, әйме? Иншалла, менә бу савапларын алып бетерергә, Зулхиҗҗаның 1нче 10 көннең bütün нигъмәтләрен алырга, безнең хаҗиларыбызның дугаларыбызны алырга, безнең өчен дуа кылсыннар, безгә хәерле корбаннарны чалырга насыйп әйләсен Раббыбыз Аллаһ. هذا والله التوفيق الحمد لله بثواب ربنا زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا عباد الله ادعوا إلى الله وإنه سميع الدعاء.